Исәмез, хөрмәтле коллегалар һәм килгән кунаклар, 19-нчы дөнья күләм әдәби марафон проекты башлану уңаеннан оештырылган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Рима Атлас кызы Ратникова Татарстан Республикасы законнарының татар һәм рус телләрендәге текстларда тәңгәлеген билгеләү буенча Татарстан Республикасы Дәүләт Советы комиссиясе рәисе һәм Татнетның үстерү фондының попечительләр советы әгъзасы. Шулай ук Раил Мәүлид улы Гатауллин, Татнетның үстерү фондының башкаручы директоры, әдәби марафон проектының идея авторы һәм җитәкчесе. Рима Атласны иң беренче булып сүз сезгә әлеге проект турында гомумән кыскача гына үзегезнең фикерегезне һәм алдагы елларда якынча ничә кеше катнашты. Хәерле иртә, хөрмәтле коллегалар, каләмдәшләр. Кич WhatsApp'tan Раил Мәвлетович белән язышып ятабыз. Мәйтәм, Раил Мәвлетович төп спикер сез. Чөнки идея сезнеке, оештыручы сез, мин болельщик дип яздым башта. Ана разряд уйладым да яростный болельщик дип язып куйдым. Ул инде елмаеп миңа җибәрә ярар дип. Чынлап та ничәнчесенә беренче тапкыр килдем микән мин марафонның бер 6-7 марафон булды микән ул. Фәрит Харул җибәрде мине. Менә монда чакыру килгән әдәби марафон дип язганнар, нәрсә икәнен белмим. Карап кайтак зәле нәрсә микән дип җибәрде инде миңа. Катнашырга кушып. Бик теләксез генә җыендым инде. Мәйтәм, бу әдәби чаралар, алар бер 2 язучы булыр инде, бер 10-15 укучы булыр, әдәбият сөюче булыр дип килеп керсәм, ансы аның 12-та иде. Шыгырым тулган зал бер меңнәгән кеше. Барысы да милли киемнәрдән, калфаклардан, түбәтәйләрдән, әле матур-матур кайбер районнар формала, менә шундый махсус форма теккән кебек делегацияларын шулай билгеләп килгәннәр. Шау килә инде анда, зал бөтенесе аралаша, бер-берсенә шатлана, кочаклаша. Нәрсә микән дип мин кирдем дә залга, катып калдым диергә була. Аннары сөйләшеп киттек инде, башланды бу чара. Раил Мәвлетович, менә шунысына мин ниткән идем, исем киткән иде инде, менә халык теләп үзе, әле ул бит 21 көн катнашып, көн сайын хәзер Раил Мәвлетович сөйләгәнсен, үз фикерләрен язып, китаплар укып, татар язучыларын китапларын укып, аннары үз хисабына Казанга килеп, әле кайчакта ашка җитмәгәндә залны арендага алырга дип әле ул чакта башланганда, алардан акча да ниндидер взноста ясыйлар иде алар. Менә халык шулай үзе теләп катнаша. Менә шунысына мин гаҗәпләнеп кайткан идем шул беренче марафоннан. Әле сәхнәгә күтәрә бит уларны, җиңүчеләрне. Ниндидер бер кичкенә генә грамота дигән кагаз бирә. Исемнәрен дә язмаган. Чөнки аларында меңнәгән кеше, барысын сана бетереп булмый, белеп бетереп булмый. Шунарга кеше шатланып, шунарга риза булып, нәрсә, ничек менә аңлатырга була, мин аны бүгенгә хәтле, ул хәтле төбенә төшеп аңлап та бетермим. Менә шундый кешеләр бар, кешеләребез бар, шундый милләт җанны әдәбият сөючеләребез бар, аларга бик зур рәхмәт, чынлап та менә алар рәхәтләнеп катнашалар. Инде бусы минем шәхси фикерем дигәндәй, менә үземнең шундый бер кичкенә генә тарихым, әдәби марафон белән билгеле. Аннары без шулай хезмәттәшкә кирдек инде, шулай нитеп, бергәләп сөйләшеп эшлибез хәзер. Миңа калса, бүгенге көндә әдәби марафон ул шундый бер матур һәм зур, һәм халык тарафыннан яратылган бер зур күренеш ул. Ләкин ул минемчә дәүләт тарафыннан да һәм җәмәгатьчелек тарафыннан да бәяләнеп бетмәгән күренеш. Менә моның өстендә әле эшләргә кирәк. Хәзер Раил Мәвлетович үзе сөйләп бирер, үзен ничек эшчәнлеген, ничек эшләгәнен, аннары мин бәлки тагын өстәрмен. Рәхмәт. Рәхмәт, Рима Атласына. Раил, сүз сезгә гомумән беренче мәртәбә әлеге әдәби марафонны ни өчен оештырырга алындыгыз һәм белемче аның бит әле төрле аерым язучыларга багышланган темалары булган вакытлары да булды, теге аерым бер язучының иҗатын алып. Бүгенге көндә менә 1 апрель көнне 23 сәгатьтә 30 минутка хәтле әле заявкалар кабул ителә һәм менә хәзерге моментка якынча ничә кеше теркәлде. Хәерле көннәр, исәнмесез.
Әдәби марафон проектына килгән чагында ул 2017 елда башланып китте, көз аенда. Анда якынча 30-га якын кеше иде. Аның тарихы мөгаен әле әдәби марафонга кадәр башка проектлардан башлангандыр. Мин 2015-16 елларда үз үсеш белән кызыксына башладым һәм ныгу өчен, уңышлы булу өчен нинди эшләр башкарырга кирәк дигән үз-үземә сорау куйдым. 90 көндә миллионер буламы дигән шундый үзем өчен квест түгел инде марафонда үткәрдем 90 көнлек һәм аңладым, әгәр дә кешенең сәламәтлеге булмаса, ул бернинди тормышта уңышка да ирешә алмый, ул ирешелгән уңышларның да аның бәхетен күрә алмый дип. Шуннан мин барлыкка килде, бик күп кенә бизнес тренерлар тәкъдим итәләр иде, иртә белән торырга һәм йөгереп кайтарга, душ керергә һәм шул рәвештә үзенең көнне шулай башларга иртәрәк торып дип. Һәм мин бер көнне алдым да, август аенда кроссовки сатып алдым да, аны ВКонтактеда үземә аккаунтка куйдым. Кем иртәдән башлап, иртән торып, иртәнге 7-гә кадәр йөгереп кайта, минем белән бергә онлайн һәрберегез үзегезнең фотогыгызны төшереп барыгыз, мин монда үземнең йөгергәнне төшереп урнаштырып барам дип 21 көн дип билгеләдем. Инде 21 көн, ул 21 көндә ниндидер гадәт формалаша дигән шундый гыйбарә бар. Һәм 21 көн дәвамында безнең минем белән бергә тагын 10-15 кеше шулай йөгерде. Инде ул вакытта бизнес белән шөгыльләнгән бик күп кенә компаниялар җитәкчеләре белән идем. Анда Белый Ангел дигән лимузиннар компаниясе, аның җитәкчесе безнең белән шулай сәламәт иртә проектында катнашкан иде. Ул әйтте, Раил, әйдә бөтен финалистларын күп түгел, әйдә мин сезне анда лимузинда рәхәтенә 1-2 сәгать йөреп кайтыгыз Казан буйлап дип. Шул рәвештә безнең сәламәт иртә проектының финалистларын без шәһәр буйлап, Казан буйлап лимузинда йөртеп кайттык. Бик күңелле, бик матур булды. Бу башка марафон. Һәм бу проект шул кадәр нык таралыш алды, киң таралыш алды, интернетта аны бик күп карадылар, укыдылар, кызыктылар, бөтен кешенә лимузинда йөрис килеп китте. Әйбәт. Әмма ләкин 21 көн дәвамында әле йөгереп кайтырга һәр кешенең дә аның кемнәрдер 3-4 көннән соң төшеп калды, кемнәрдер 15 көннән соң төшеп калды. Әмма ләкин мин инде шушы проект нигезендә кешедә ихтыяр кеше формалашкан аңладым, үземдә ихтыяр кеше формалашкан һәм бу проектларның бик нык файдалы икән. Инде 17 елларда менә тел белән бәйле проблемалар башлангачтан үземә күрә нинди фикер йөрттем, ни рәвешле татар телен, татар әдәбиятын, мәдәниятен, мәгарифен сакларга була. Иң беренче чиратта кешенең үз аңы булырга кирәк. Менә безнең хәзерге вакытта шундый проблема бар. Ул наданлык дип саныйм мин аны. Күп кенә ата-аналар, татар гаиләләре балаларын рус мәктәбенә бирәләр, минем баламның киләчәге юк дип. Мәсәлән, мин татар мәктәбендә укыдым. Мин алтын медальгә тәмамладым. Мин 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класста 3 ел рәттән район олимпиадасында рус теленнән 1-нче, 3-нче, 4-нче урыннарны алып килдем. Шуңа күрә бу телнең берничек тә бәйле түгел. Никадәр менә хәзер галимнәр әйтәләр, никадәр полилингваль белем ала, никадәр телне күбрәк белә, күбрәк телләрне, шул кадәр баланың аның белеме дә, гыйлеме дә бөтен нәрсә югары була. Менә буларны исәпкә алып, мин инде кешедә иң беренчедә үз аңын формалаштырырга кирәк. Үз аң кайдан ничек балага бит әти-әнинең үз аңын аңлы түгел, балада да тәрбияләргә кирәк. Һәм гомумән ул ниндидер яхшы гадәт булырга тиеш. Менә сәламәт иртә проекты минем башыма килде. Кеше кулына китап алып куса, безнең кайда безнең татар телендә иң яхшы төгәл тел байлыгы ул безнең китапларда, ул безнең әдәбиятта, ул безнең классикада. Шуңа күрә әгәр дә без шушы татар әдәбияты, татар классикасы белән танышабыз икән, шундый тел белеме югары булган язучыларның, шагыйрьләрнең әсәрләрен укыйбыз икән, безнең тел байлыгы арта һәм безнең әлбәттә телгә байлыгыбыз, телгә хөрмәтебез дә арта һәм үз телен, үз мәдәниятен яраткан кеше берничек тә инде үзенең баласын кайдыр рус мәктәбенә җибәрми дигән фикергә килдем. Һәм миңа инде дистәләгән ата-ананың әйткәне бар. Раил, сезгә зур рәхмәт, минем балам гаиләдә яңадан татарча сөйләшә башлады дип әйткән кешеләр бар. Татар балалар бакчасына җибәреп, ул анда русча сөйләшергә өйрәнеп кайткан иде. Хәзер вакытта минем балам әдәби марафонда безнең белән бергә миңа ияреп, татарча китаплар укып, миңа татарча китаплар укыйм. Ул яңадан өйдә татарча сөйләшә башлады дип. Һәм әле моннан да кала әле рус мәктәпләрендә татар телен өйрәнүчеләр, укытучылар белән бергә, әти-әниләр белән бергә кызыксынып, әле там беренче башка милләт кешеләр дә бар, татар телендә әдәбиятны укыйлар һәм алар да үзләренең телгә карашы,
милләткә карашы рус балаларында татар телендә, татар балаларында рус телендә, алар инде менә без теләгәнчә шундый яхшы карашта була. Һәм 21 көндә безнең формулаша тагын инде шундый характеристикалар кешедә. Иң беренче аның ихтыяр кеше. Кеше әгәр дә алдына куйган икән максат, 21 көн укыйм дип, димәк ул алдына куйган максатына ирешә башлый. Безнең бик күп кенә укучылар, менә Сөмбел дигән кыз Гобаева, Алина Сәмитова, алар менә шу иң лидерлары булып әдәби марафонда укучыларның. Алар республика күләм, Россия күләм, менә Созвездие Йолдызлыкта Сәмитова Алина җиңде Буадан, Аксу авылыннан. Ул бер үзе генә, бер кыз, бит 12-13 яшьлек кыз, ул ата 11дә яши дип әле, бер үзенә катнашты да бөтен районны күтәрде. Бит шундый кеше рухлы. Сөмбел Гобаева хәзер ата ученик года да катнашып приз орыннар алып йөри. Менә бу балаларда шулай ук әдәби марафон аша үткән балалар, алар ихтыяр көчләре арта, алар алдына куйган максатларына ирешә башлыйлар. Менә Апас халкы, Апас укучылары бик актив, Каратун мәктәбе, аларның җитәкчеләре Сәвия Тимершина бик яхшы шундый тәрбияве укытучы дип әйтер идем. Аларның балалары менә кызыгышына сораштым, мәктәп директорлары хәтта катнаша башлады соңгы марафоннарда. Безнең балаларның уку өлгереше яхшырды бөтен предметлардан. Без әдәби марафонны гына мисал итеп китеп куябыз, үзегезнең ихтыяр көчлегезне арттырыгыз, ныгытыгыз, булдырасыз дип әйтәбез, һәм безнең балалар ныгып үсә башладылар. Менә Ялкын, Сабантуй, башка Салават күпре белән хезмәттәшлек итә, мөгаен Апас балалары иң активлары, алар менә бөтен җирдә һәр инде шулай күтәрелә башладылар. Сабаны да әйтимезгә кирәк. Һәм әкренләп барып җитәм Сабага да. Сабада шулай бик күп актив, анда Саба районында китапханәчеләр бик актив, һәм менә Биектаудан шулай актив, Арчадан, әле тагын берничә шундый район әйтеп китәсем килә активлар дип, Казан активлашты. Һәм бик күп китапханәчеләр рәхмәт әйтәләр, безнең укучыларыбыз яңадан артты китапханәләрдә, китапханәгә килеп китап укый башладылар. Сезгә рәхмәт дип шулай рәхмәтләрен белдерәләр. Һәм үзләренең укучылары белән активрак эш алып бара башладылар һәм һәрбер менә анда хәтта авыл советы рәисләренә кадәр шулай катнашалар, шундай шаккатып аларның эшчәнлекләре. Бер шундай аналитика ясадым мин 2 ел элек Ремаласына. Ниндидер статистика чыкканы, кайсы районнарның ниндидер гомумән алга китеше буенча анализ ясадым һәм кайсы районнар әдәби марафоннарда актив катнаша, алар алдынгылар. Кемнәр әдәби марафонда катнашмыйлар, яисә 1-2 генә катнаша, алар иң түбәндә. Бу Хәл түгел микән? Белмим, мин аны ишратлы түгел, яңадан бер анализ ясасы булыр әле. Шуңа күрә кешеләрнең тырышлыгы никадәр менә шушы әдәби марафон аркылы кеше теләсә кайсы кеше әгәр дә шушы проектны кулланып 21 көндә алдына куеп максатына ирешергә иренсә, ул 21 көндә башка телне дә өйрәнә ала. Кирәк икән ул 21 көндә балта астасы да була ала. 21 көндә ул һәр ягыннан үзенең бөтен сыйфатларын камилләштерә ала. Менә без Bir ямсыз söz әйтим, микрофонны сөндереп менә. Хәтта алкоголикларны да 21 көндә алыйлар. Шуннан соң әзрәк дәрткә керәләр диләр. Монсын Риматласны микрофонга әйтәсе. Бу бик кирәкле мәгълүмат. Мөгаен шулайдыр. Әлбәттә ул 21 көн шыраклыгына түгел инде, аны пластик хирургия белән бәйле, анда пластик хирург инде борыннарына, битләренә операция ясалгач, гомумән уртача 21 көндә кеше үзенең яңа борынына, яңа битенә ияләшә дигән шундай бер киткән һәм шушы гадәт ияләшү физиологиядан, бит кемдәдер ул 21, кемдер бер атнада үзен кулга алырга мөмкин, кемдер ярты ел буе. Шуңа күрә без проектны елга бер генә түгел, квартал саен үткәрәбез. Аны яңадан торгызып, яңадан кеше дә кемгәдер ул кирәк. Безнең 15 марафонның, 19 марафонның, менә 18 марафон үтү, 18-дә дә катнашкан әдәби марафончылар бар. Андыйлар да бар. Безнең әдәби әйдәманнарыбыз бар, алар районнарда җитәп бара торган. Димәк, Гафур Раил, димәк, елына 4 әдәби марафон уза, шуңа күрә 2017 елда башланган проект инде 19-нчысы шулай бит? 19-нчысы без квартал саен, менә без аны Татарстан китап нәшрияты белән башлап җибәрдек. Илдар Сататшин белән сөйләшеп, ул бик хуплап, шулай торып, анда китаплар бүләк итеп, кемнәр әдәби әйдәманнарга, җиңүчеләргә
алар белән хәзердә без эшне алып барабыз, бергә матур итеп үткәрәбез. Һәм инде без 7нче марафоннан башлап Татарстан Язучылар берлеге белән берлектә алып барыла. Аларда Данил Абый Салихов иде, Ракай Зайдулла белән, Илсия Александровлар белән, аларның ярдәм белән бергә эшлибез. Менә инде Татарстан Республика Дәүләт Советының Телләр комиссиясенең һәм инде хәзер вакытта әлбәттә монда мәгълүмати партнерлар кирәк. Хәзер вакытта Татмедианың Татаринформ мәгълүмат агентлыгы, Интертат электрон газетасы, алар безнең рәсми электрон онлайн шундай мәгълүмати партнерлар. Безнең 30 кешедән башланган иде. Ул социаль челтәрләрдә бара, аны нигездә ВКонтактеда, аннары безнең Инстаграмда да оешкан иде. Һәр Инстаграмда катнашу, дөнья күләм булгач, әлбәттә Инстаграмда катнашучылар бар, сораучылар да бар. Без рөхсәт бирәбез, чөнки бөтен дөньядан Инстаграмда катнашырга теләп белдерүче татарлар шактый. Ныне запрещенный в России дип әйтергә кирәк. Шулайдыр, хәзер вакытта тыелган. Һәм безнең үзебезнең тагын теләгебез бар. Белемру кысаларында, Белемру компаниясе кысаларында үзебезнең татар социаль челтәрен ясауны без яннан эшне башладык, торгыздык. Хәзер вакытта алып барыла, әлбәттә ул бик сүлпән алып барыла. Әгәр нәния булса, менә сез әйткән ярдәм булса, без аны тагын да ныграк алып барыр идек, тизрәк җитештерер идек, чөнки хәзер вакытта татар халкына кирәк. Һәм инде безнең тест режимында әдәби марафончыларның иң активлары шушы социаль челтәрдә дә әдәби марафонда катнаша алыр дип көтәбез. Бу үзебездән тора, үзебезнең кешебездән. Һәм анда кайбер инде база булдырылган. Әлегә без аны бөтен серен ачып бетерә алмыйм, алдан кыскырган күпкеннән башлыйрла дип. Менә ләкин менә шундый эш алып барыла. Һәм киләчәктә безне татар халкын шушы яңа татар социаль челтәре көтер дип ышанып калам. Һәм инде әдәби марафончылар шушы татар социаль челтәренең иң беренче нигез башлап китүче аның кулланучылары булыр дип ышанып калабыз. Гомумән әдәби марафон кысаларында шактый башка эшләр дә алып барыла. Без квартал сайын үткәрүгә карамастан, аны җиңүчеләрне ачыклап, без аны үткәрәйек, оештыра идек. Соңгыларын 2 тапкыр пирамидада үтте. 1000 зал диярдәге әйбәт, анка Уникста үткәргән идек. Аннары Академия, спорт академиясының залында 2000 залында үткәргән идек. Аннары инде сыймый башладылар. Хәзер гомумән әдәби марафонда катнашучылар саны гомумән алганда 5000-гә якынлашып киләдер. Һәм без инде бу саннарны арттырасы да килә, аның сыйфатын да арттырасы килә. Безнең 10-гә якын илдән катнашучылар бар. Бельгиядән, Төркиядән, Австралиядән, Европа илләреннән татарлар яшәгән, менә бик күп шәһәрләрдән, Киров өлкәсе, Мамыж районыннан, безнең Башкортстаннан катнашучылар шактый, Сырдау өлкәсеннән, Омск өлкәсеннән татарлар шактый актив катнаша. Әле безнең бу юнәлештә татар конгрессы белән хезмәттәшлек итә башладык. Алар шулай ук безнең мәгълүматны ирештерделәр. Сез дә ирештерерсез дип ышанып калам әлеге мәгълүматны. Һәм безнең әдәби марафон татар халкын гына түгел, гомумән дөньядагы бөтен халыкны камилләштерә алырга сәләтле проект. 2019 елда лидеры НКО дигән Россия күләм бәйгедә әлеге әдәби марафон проекты белән Перемгә барып кайткан идем. Һәм әлеге проект 64 кеше арасыннан финалга чыккан. Анда шактый да 600 ничә кеше иде. Аны 64-нең финалга чакырдылар. Перемгә шул 64 кеше арасыннан беренче урын алып кайттык. Әдәби марафон проекты белән бу әле 19 елда әле безнең 1000 кеше дә җыелмаган иде. Хәзер инде 1000-нан күпкә артып китте. Шуңа күрә бу юнәлештә инде һәр телләр комиссиясенең дәүләт җитәкчелегендә ярдәмне күрә башлады. Һәм әлеге проект белән аның бер өлешен Татарстаннан, бер өлешен Россиядан сораткан идек. Анда чынлап та аны зур дәрәҗәдә үткәрәсе килә, зур мәйданнарда халыкны күтәреп, кешеләргә барып җитсен, бөтен мәгълүмат, кешенең үз аңы артсын дип, белеме артсын дип. Һәм Мәскәүдән безнең шундый ярдәм килде. Ул фонд культурных инициатив, шуның гранты ярдәмендә, аның оештыру эшләрен күпмедер өлешен без шуннан чыгарып түлибез. Инде калган өлешен безгә республикабыз ярдәм итер дип уйлыйбыз. Менә аны башлап җибәрдек әдәби сабантуй форматында, чөнки инде заллар анда кичкенә була башлады, зур мәйданнар кирәк була башлады әдәби сабантуйына. Безнең инде ковид һәм башка чирләр була күрмәсен, башка афәтләр була күрмәсен. Без инде матур итеп шулай бәйрәм итәргә җыенабыз. Тукайдан башладык без аны, юбилей белән бәйле рәвештә Арчадан башлау дөрес дип санап әдәби сабантуен. Һәм кайсы район лидер
әлеге әдәби марафонда катнашучы, без шулар белән шушы районда үткәрергә җыенабыз. Хәзер вакытта иң актив соңгы 2 елда безнең бик актив Саба районы, аңарчы Биектау иде, Арчада шулай лидерларда иде. Шуңа күрә без инде быел әдәби Сабантуен Саба районында үткәрәбез дип ышанып калам, өметләнеп калам. Һәм инде якын арада бу мәсьәләләрне сөйләшү башланачак һәм без аны бик югары дәрәҗәдә матур итеп үткәрәбез дип уйлыйбыз. Һәм грант кысаларында булгачтын, безнең бераз мөмкинлекләр артты. Әдәби марафонда яңа статуслар булдырачак һәм без әдәби марафонда катнашкан кешеләрне бөтенесендә 1000-ме, 10,000-ме, 50,000-ме, 100,000-ме кеше без аларны бөтенесендә күреп алырга һәм аларның активларын һәрвакытта да поощрять итәргә, аларга ниндидер шулай канатландырырга җыенабыз. Төрле статуслар булачак, төрле рейтинглар булачак. Ягъни безне әдәби марафонда мен артыгын әлегә ачмадым. Бөтенесендә әлегә хәзерге матбугат конференциясендә ачмыйм. Әмма ләкин менә әдәби марафонда катнашкан кешеләрне бик нык аларга мисал әйтим инде шундый үсеш көтәчәк. Шуңа күрә без инде бу юнәлештә эшне алып барабыз дип уйлыйм. Хәзер вакытта Татнакны үстерү фонды менә аның язучылар берлеге, телләр комиссиясе, безнең Татмедиа, Интертат һәм башка гомумән безнең партнерлар саны артып китә. Әкренләп бәлки Барс кушылыр, банк һәм башкалар кушылыр бәлки. Менә Мәскәүдән ярдәм килде грант форматында. Шуңа күрә без инде бу проектны бик зур дәрәҗәдә үткәрергә җыенабыз. Үз үсеш өчен инде 3 мәртәбә чыкты миллион татар дигән. Анда мисал өчен кешегә үз үсеш өчен махсус таблицалар, схемалар да бирәбез. Ул максатлар картасы мисал өчен бу инде әдәби марафончыларга гына бирелә. Әмма ләкин без алга таба менә алга әйтеп киткән социаль челтәр, аның кысаларында да үз үсеш өчен яңа мөмкинлекләр булдырырга җыенабыз, кешеләрнең эшчәнлеген активлаштыра торган моментларны булдырырга җыенабыз. Монда әгәр дә сез ачып карасагыз, анда ничек үскән миллион татар, то есть әдәби марафон проекты, аны бөтен үсеш карталарын күрә аласыз, инфографикаларын күрергә мөмкин әлеге журналда. Бик күп шәхесләр белән үз үсеш мәсьәләсендә, әдәбият мәсьәләсендә әңгәмәләр, фикер алышулар бар. Һәм тагын бер момент кына әйтеп китәм, әдәби Сабантуенда сөйләп үтәсе килә. Әдәби Сабантуенның форматы нинди? Аны тәкъдимнәр булды. Җыен дип тә әйтергә, Сабантуе дип тә, әмма ләкин Сабантуе дөнья күләм танылганрак исем. Шуңа күрә Сабантуе форматын алып калдык. Һәм Сабантуенда иң төп элемент ул көрәш. Безнең әдәби Сабантуе булгач, ул әдәби көрәш булыр дип ышанып калам. Һәм узган ел безнең әдәби көрәш бик югары дәрәҗә алып барды. Рәхмәт әйтәсе килә Татар-информга. Безнең тур эфирда ул Татар-информ сайтында аның тур эфир саклана, кирип карый аласыз әдәби көрәшнең ничек барганын. Зур мәйданда, сәхнәдә, безнең башта онлайн форматта кешеләр иң беренче чиратта әдәби әсәрләрне, шигырьләрне укып урнаштыралар үзләренең аккаунтларында. Быел ул ВКонтактеда яисә инде безнең яңа социаль челтәрдә булыр дип уйлыйм. Бу әдәби көрәш бар дип уйлыйм. Ул шушы әдәби Сабантуй алдыннан башлана. Без аннан сайлап алабыз 24 финалистны әдәби көрәшкә мәйданга чыга торган. Моны сайлап ала Татарстан Язучылар берлегендә язучылар, шагыйрьләр, алар бөтенесен ничек укыган, ничек чыгыш ясаган, бөтенесен карап үткәрәләр. Баллар куеп 2-3 кеше. Аннары без 24 кешене көтәбез сәхнәдә. Безнең әдәби Сабантуенда алар чыгалар. Һәр бер этапта 24 кешедән алар бил алышалар. Бил алышканда алар сөлге белән түгел, китап белән чыгалар көрәшергә. Әгәр алар бер-берсе алдында сәхнәдә микрофон тотып, матур итеп, 1 минутта кыскача гына әсәрдән үзек яисә шигырь укыйлар яттан. Һәм инде андагы язучы жюри безнең хөкемдар дип әйтик, шунда бил алышучыларны караган билгеле анда Сания Әхмәтҗанова узган ел булды, Галимҗан Гыйльманов булды, Аркайлы Абузайдулла үзе билгеләде, Мөхәммәд Мирза, алар безнең шушы хөкемдарларыбыз булдылар. Һәм 24-тән 12 кеше калды, 12 кешедән 6 кеше, 6 кешедән 3 кеше һәм 3 кеше аларга инде махсус аерым бирем булдырылды әдәби көрәштә. Моны инде сүз белән әйтеп бетергә түгел, менә шын көрәштә ничек итеп шаулап йөрделәр, юк, әйдәгез әйдә дип бөтен зал менә шу әдәби мәйдан, әдәби көрәш сәхнәсе алдында шулай
җан атып торды үзенең райондашлары, үзенең якташлары өчен. Һәм инде без бөтенесендә гадел хөкем итә дип уйлыйбыз. Бу нәрсә өчен барысы да кирәк? Иң беренче чиратта мөгаен кешенең игътибарын дөрес юнәлешкә җәлеп итүгә. Иң беренче юнәлеш ул кешенең үзе. Әгәр дә кеше үзе үсә икән, үзе ныгый икән, үзе башкаларга, балаларына, туганнарына үрнәк була икән, ул дөньяны үзгәртүдә яхшы якка үзгәртүдә катнаша. Иң беренче чиратта кеше үзен үзгәртүдән башларга тиеш. Үзен ничек үзгәртергә мөмкин? Туган телгә, әти-әйләргә, туган якка мәхәббәттән, үзенең шушы белемнәренә игътибардан. Һәм менә белемле кеше, тәрбияле кеше, дуслары булган кеше, әдәпле кеше, акыллы кеше, ул һәр яктан да тормышның киләчәген тәэмин итә ала торган кеше. Әгәр дә татар халкының шундый кешеләре була икән, ул вакытта аның милләтнең киләчәге бар. Әгәр дә без кибет төбендәге сәрхүш татар бабайларын, абыйларын, малайларын күрәбез икән, бу милләтнең киләчәге юк. Шуңа күрә гаиләдә дә безнең әдәби марафонда әдәби бер генә плюсын әйтеп китәсе килә, бер яңалыгын гаиләләре белән катнашучыларга игътибар биреләчәк әлеге әдәби марафонда. Кемнәр безнең үзе генә укымый, ире дә укый, балалары да укый, туганнар да укый. Кайсы гаилә иң актив, без шушы әдәби марафончыларны аеруча югары дәрәҗәдә әйтеп китермен инде, тагын шулай ук финанслар сорамын бәлки, шундый аларга ярдәм күрсәтергә. Без шушындый кешеләрне аермача бүләкләячәкбез. Бу татар гаиләсе үрнәге. Бу татар гаиләсе үрнәге. Алар менә әдәби марафон аша үтеп, уңышка да ирешә башлаячак. Аларның күңелләре дә саф була. Алар башка проектларда сәламәт иртәдә катнашачаклар. Тәмле марафонда да һәм башка проектларда катнашып, менә андый гаиләләр формалаша башлады. Ул аеруча әдәби айдаманнар арасында. Без алар белән элемтә торабыз. Мин мәле әйтеп китәсезме? Әлмәт ягыбыга Әйдә, журналистларга да сүз бирик, чөнки аларның сораулары бик күп. Аерым монологка гына корылмасын инде, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхим дип Шәһри Казан. Хәерле көн, Шәһри Казан, Дания Нәгыйм. Менә минем шундый сорау бар иде. Аерым тема билгеләп, мәсәлән, тарихи әсәрләргә тукталып үтәсегез килмиме, татар тарихына багышланган шундый биремнәр бирәсегез. Икенче сорау, менә бу әдәби марафон ниндирәк кешеләргә юнәлтелгән? Китапларны гомумән укымаучылар өченме, яисә, мәсәлән, даими китап укып баручыларны ничек кызыксындырасыз? Мин, мәсәлән, үзем укып барырга тырышам даими, һәм ничектер миңа мотивация җитми шикелле монда катнашу өчен. Мин аны интернетка язып утырганчы, ул вакыт эчендә күбрәк укый алам. Шундый сораулар әлегә. Рәхмәт. Әйтәс, икенче сорадан башлыйм. Мотивация мәсьәләсендә бу проект һәркем өчен ориенташкан, юнәлтелгән. Анда балалар да катнашалар. Кемнәр кулына китап тотып укый ала, алар өчен без әлеге проектны үткәрәбез. Ул Татарстаннан гына түгел, аннан читтә яшәгән татарлар өчен дә. Ягъни аның бернинди кысалары юк. Безнең 5-6 яшьлек балалар да катнашалар, алар үзләре яза алмыйлар. 13 яшькә кадәр без рөхсәт итәбез әти-әниләренә. Мәсәлән, безнең Казан шәһәрендә 10-нчы гимназиядә шундый традиция башланды. Бала башлангыч классларда китапны укый һәм аны матур итеп дәфтәренә яза. Монда китап укуына түгел, матур язу да кирип китте. Татарча менә укыганны матур итеп яза һәм шуның фотосын төшереп урнаштыра башладылар. Ягъни әдәби марафонда кичкенә балалар алайда катнаша алалар. Мотивация килгән чагында китап уку бер әйбер, максат кую һәм максатыңа ирешә алу ул икенче әйбер. Син үзеңдә моны булдыра алу дигән горурлык хисе туа һәм син тагын да зуррак эшләргә ирешә алуыңны тоясың. Менә әдәби марафон ул бер каранда гади генә эш, ләкин син шуның аркылы башка зур уңышларыңа ирешә алачаксың. Мәгән сезнең башка бик зур хыялларыгыз да бардыр. Бит аңа сез ничектер ирешә алмыйча торасыздар. Менә инде Алар бит аннары әдәби тормышның үзәгендә кайный, үзләре дә, монда читтә яшәгән кешеләрне, язучыларны бәлки гомерендә бер тапкыр да күрмәгәндер ул, менә бу живую, хәзер сөйләп китермен әле миндә бу турыда. Алар өчен бигрәк тә.
Шундыйрак кешеләр өчен. Мин хәзер шәхсән Дания Нагыйб катнашсын өчен тырышам. Шуңа күрә, менә аның аша үтеп, шушы мәктәп дип әйтим инде, куштарнаклар эчендә мәктәп аша үтеп, сез башка үзегезнең хыялларыгызны ничек максат куеп аңа ирешергә өйрәнәчәксез. Шуңа күрә ул бөтен кешегә файдалы. Беренче сорау безнең тарихи темаларга бүлү. Безнең андый юнәлешләр бар. Андай түгел шушыңа гына багышлыйбыз дигән юк. Әмма ләкин әгәр кеше шушы юнәлешне ала икән, без анда урнаштырабыз хэштег. Безнең төп хэштеглар ул Татнаны үз телефонда, әдәби марафон хэштегы, Татнаны үз телефонда, Татарстан Язучылар берлеге оештыручы әдәби оештыручылар. Моннан тыш китап авторы, мәсәлән, Габдулла Тукайның китабын укыган икән Габдулла Тукай хэштегы, китапның хэштегы, нәшриятның хэштегы. Бу нәрсә нинди мөмкинлекләр бирә? Тиз арада хэштегка басып кына бөтен кирәкле мәгълүматны эзләп табарга җайлы мөмкинлек бирә. Бит. Менә төрле темаларга катнашкан чагында тарихи әсәр, мәсәлән, хэштег тарихи әсәр, хэштег тарихи роман, хэштег Хатын-кыз язучы. хатын-кыз язучы булырга мөмкин. Ягъни бу юнәлешләрне шулай ук хэштеглар белән биреп, без аларны туплап, кайсы юнәлешләрнең ныклы алып барылган билгели алабыз һәм аларга шулай басым ясый алабыз. Айрым андый бүлү юк. Рәхмәт, Римма Атласовна. Сезнең дә өстәп әйтәсе сүзегез бар иде. Мин язучылар турында шул инде тантаналы рәвештә дипломнар тапшыру, зур бәйрәмгә җыелу, әдәби марафонның соң нәрсә, как это сказать, заключительный финал, финал тантанасында бер-ике сүз кушып әйтәсем килә иде. Менә 20-нче елның мартында ничәнче булгандыр инде, 15-нче анда 14-нче пирамидада узган әдәби марафонның шушы церемониясында Роберт Мугалимович катнашкан иде, Роберт Мугалимович Миннуллин. Аның янында кеше инде анда фотоларга төшәләр, сөйләшәләр. Бик матур булды һәм бик күп кеше менә шунда ниндидер үз күңел өчен бик зур ничек дип әйтим, алып киттеләр инде үзләре белән, менә шул Роберт Мугалимович белән аралашуларын саклар өчен. Һәм бер айдан Роберт Мугалимович бакыйлыкка күчте. Менә шунда катнашкан кешеләрнең хәзер менә нинди ниләре калды, истәлекләре калды Роберт Миннуллин турында. Ну, китмәсеннәр, яшәсеннәр, барысы да марафонда катнашсыннар, килсеннәр, алар чынлап та рәхәтләнеп киләләр. Менә сезнең арада шул нидә церемонияда булганыгыз бармы берәрегез? Бер качанда бу адам сезне беләм инде. Бар, Килегез. Менә качан була Раил Мәүләтче әйтер. Билгеләмәдегезме? Сабантуен әле төгәл билгеләмәдек. Анда Җәй ике көннәрдә фактордан булады күп дигез. сабада булыр дип планлаштырабыз. Рәхмәт, тагын сораулар. Болгар радиосы Люция Шәрәфиева. Менә әйттегез инде язучылар белән бергә эшлибез дидегез. Мен социаль челтәрләрдән күзәтеп барам. Күбрәк анда китапханәчеләр, укытучылар, укучылар катнашалар. Язучылар нигәдер әзрәк анда пассиврак һәм менә бүген безнең журналистлар белән очрашуга да язучылар берлегеннән беркем дә килмәү дә бердән мактаулы хәл түгел инде. Бу бит беренче чиратта аңлавымча татар әдәбиятын, татар әсәрен популярлаштыру максатыннан уздырыла. Бу минем фикерем генә. Икенче сорау, беренче сораум сезгә. Күбрәк менә шушы еллар дәвамында бәлки анализлаганыгыз бардыр. Кайсы язучы, кайсы шагыйрьнең әсәрләре күбрәк интернет челтәрләренә куела? Рәхмәт. Зур рәхмәт соравыгыз өчен. Болгар радиосына шулай рәхмәт. Алар безнең шулай партнерлар, гел безгә шулай сораштырып, чакырып торалар. Аларга зур рәхмәт әйтәс килә. Инде язучыларга килгән чагында безнең матбугат конференциясына чакырылды. Раил Абзадулла бүген Чаллыда, Исә Александрова Ширдә бията. Вот аның сәбәпләре шушы гына, алар килә. Чөнки безнең беренче көндә генә шулай тиз генә менә Лейсәнгә, Татмедиага сезгә рәхмәт. Шулай матбугат конференциясен оештырган өчен. Шуңа күрә алдан планлаштырган иде. Алдар планлаштырган булса, безнең хәзер бергә утырып, бергә сезнең сорауларга җавап бирер идек. Инде язучыларга килгән чагында, әгәр дә карасак, моннан 4-5 ел элек вакытны безнең язучыларыбыз бөтенләй китап укучылары юк дәрәҗәсендә иде кешеләр. Менә беренче марафоннарда без сораштыру үткәрә идек. Сәхнәдә кемне күрергә телисез, тантанага кемне чакырырга? Балалар язалар иде.
Габдулла Тукайны чакырыгыз, Муса Җәлилне чакырыгыз, Абдулла Алишны дип. Чын барлык бу. Кызганычка каршы безне шул халәткә җиткән иде. Язучыларны бөтенләй белмәүче, укымыйчы, бездә яза белә торган кеше бармы дип бөтенләй белмәүчеләр бар иде. Хәзерге вакытта менә әдәби марафон һәм башка проектлар ярдәмендә бу хәл җайга салынып килә. Менә язучы берлеге актив эш алып бара, мәктәпләргә, районнарга чыгуларын активлаштырдылар. Нәрсә әйтәсе килә? Язучыларга бик игътибарлы булырга кирәк иде әлеге әдәби марафон проектына. Хәзерге вакытта һәрбер әдәби марафончы әлеге язучыга реклама ясаучы кеше интернет челтәрендә. Әгәр дә ул укый икән, мисал өчен Рифат Салахның шигырьләрен бөтенләй вау дип шундый шагыйрь бар икән дип карачак. Никадәр безне актив әдәби әйдәманнар, язучылар карап, менә хәзер вакытта минем арттан язучылар йөреп йөрергә тиеш, мен инде шаир кына әйтәм, Раил минем китабымны укын әле дип зинһар өчен дип. Мин менә кемнең китабын укысам, меңләгән кеше ябырылып, анда китапханәләргә йөриячәк, шуның китабын сатып алачаклар. Раил әманәт Bunun için min de ettim bit cemaatçilik tarafından, yazıcılar tarafından da beğenip bitmegen күренештик. Тәкъдим буларак менә язучылар берлегендә без инде актив бүгенге көндә язучылар күп. Алар үзләре менә шу әдәби марафонда башлап, үзләре дә 21 көн дәвамында катнашмыймы соң, андай идея юкмы? Безнең чакырулар бар, кызганычка каршы язучы халкы бераз икенче хатırалар укый торган түгел, яза торган халык дип уйлыйм, әйбит. Evet. Әмма дә ләкин әйтәсе килә менә Гүзәл Галләмова бик нык үсеп китте. Хәзер Аталай районыннан аның инде беренче китабы чыкты. Аны язучы берлегенә дә алалармы, алдылармы соң арада. Менә Гөлсинә Галимуллина ул журналист иде, хәзер Ата язучылык эшенә кирип китте. Аны һәр меңләгән кеше укый, аның китапларын чыгуына алып бетереп баралар. Алар марафоннарның беренчеселәреннән үк катнашучы язучылар. Эльвира Сафинаны әйтеп китәсе килә, шагыйрә ул фәннәр академиясеннән аның шигырьләрен бик яхшы беләләр. Рифат Салахның укучылар шактый булды, ул беренчесендә катнашты. Андый язучылар бар һәм без аларның рейтингын карап барабыз һәм Татнакны үстерү фондының сайтына кирсәгез, яңаларда сез күрәсез язучылар рейтингы әдәби марафончылар күзлегеннән. Һәм анда Роберт Абамиңдуллин безнең шундый лидерларда иде. Анда Рабит Батулла лидер иде. Анда менә шу хәзер вакытта исемнәрдән инде әйбит мин аларны рейтингын ясап бара идем. Булай Тукайны укучылары, Җәлилне, безнең классикларны укучыларыбыз шактый булды. Хәсән Туфанны шәхсән мин ихтирам итәм, шу берсендә укыдым. Һәм Марсель Галиевны укыган, аның рейтингы шулай күтәрде. Менә мин кайсы китапны укысам, ул рейтинг күтәрде. Һәм әдәби әйдәманнарыбыз кемнәрне укыса, шуларның рейтингы күтәрелә язучыларның хәзер вакытта. Рәхмәт. Ул реклама хәзер вакытта. Шуңа күрә. Тагын сораулар. Әйе. Безнең вакыт бик кыса. Әйе. Әйе, Татар информның сорауы бар. Хәерле көн, Татар информ Гөлүс Ибраһимова. Римма ханым менән сөйләдегез, әйме җитәкчелек, җәмәгатьчелек тарафыннан һәм дәүләт тарафыннан бәяләнеп бетмәгән дидегез. Нишләргә кирәк? Бәлки безнең җитәкчеләрне анда катнашырга эндәргә кирәктер. Алар гомумән катнашамы менә марафонда безнең җитәкчелеккә? Рима аслында бәлки сез катнашырсыз. Менә ул миңа катнашты да, миңа да мотивация җитмәй, вакыт та җитмәй, мотивация да җитмәй. Нишләргә кирәк микән? Менә бу бит әдәби марафон. Менә мин аны аңламыйм, ничә аның башланып китүен. Менә ул сөйләде Раил Мавлетович. Аңарга беркем кушмаган ул эшне. Аңарга беркем акча бирмәгән. Ну, ул сөйләп бирде инде, менә аның максатлары нинди булган, чынлап та күңел кушуы буенча. Һәм дәүләт үзе оештырмаган әйберләргә ул салкынрак карый. Ансы билгеле, мин инде аны менә күп еллар депутат булып эшләп беләм. Бәлки җиткерә белмибездер тиешле дәрәҗәдә. Ну, хәзер инде менә Марат Гутович белән бик тыгыз элемтәдә эшли башлады. Миңа калса, менә шулай үзен үзе дә рекламировать итәргә тиеш әдәби марафон. Тагын нәрсә эшләп була? Язучылар белән күбрәк эшләргә инде, аларны чакырырга, менә чынлап та ул зур бәйрәм әдәбият сөючеләр өчен, аларны күреп, аралашып, фотога төшеп, гәпләшеп дигәндәй шунда бергәләп шул залда алар өчен бик зур нәрсә, һәм язучылар өчен дә бу турыда сөйләштек. Грантларда катнашырга кирәк, шул конкурсларда инде күбрәк. Нәрсә эшләргә тагын белмим.
Күбрәк депутатларын да күбрәк чакырыргадыр бәлки, алар да күбрәк белсеннәр, бер мин генә түгел бит. Но алар катнаша да инде. Роберт Мугалимович та ул депутат чагында ук катнаша башлаган иде. Разил Валеев та, Разил Исмагиловчлар. Алар менә кызганычка каршы күп түгел. Без уйлашырбыз әле бу турыда тагын нәрсә эшләп була. Гел уйлап киләбез инде, гел ни дип. Тагын мин дә бер сорау кыстырып куйым әле монда. Раил Мәүлетович, менә ул бит 2000-3000 кеше монда катнашты. 21 көн куеп барды материалларын социаль челтәргә, төрлесенә әле челтәрнең. Кем аны күзәтеп бара? Ул нинди технология ул? Сез үзегез информациончик инде, айтишник. Сез аны ничектер оештыргансыз. Менә аның технологиясы ниндирәк? Кем эшли аны, кем карый аны, кемгә кирәк ул вакытлы, ничек аның җиңүчләрен билгелисез? Социаль челтәрнең технологиялары кулланыла монда, SMM технологиялар, аның буенча шактый укыдым, синергия да шулай укыдым, мини MBA буенча бу технологиялар аннан кулланыла, UDS технологиясы буенча шулай бик күп әйберләрне монда кулландым. Нәрсән гыйбарәт? Мәсәлән, безнең мисал өчен Дания Нәгыйм әдәби марафонда катнашады, бит. Аның 1000 дусты бар ди ВКонтактеда. Ул урнаштырды әдәби марафон хэштеги белән. Хәзер вакытта ВКонтактега кирип карасагыз, 180 меңнән артык хэштег әдәби марафон дигән татар хәрефләре белән ясагыз, 180 меңнән артык хэштег күрсез. Бу соңгы 2 елда гына ВКонтакте, соңгы 2 елдагы мәгълүматны гына саклый. Калганнарын аны алып ташлый. Ягъни аннан алдагылар белән санаса, инде 200 меңнән артык хэштег әдәби марафон буенча. Әгәр дә хэштег татарлар дип эзләсәгез, 30-35 мең булырга мөмкин. Чагыштырып карагыз, аермасын. Мәсәлән, 1000 кеше булды ди, дуслар, ярый аның бар күренүчәнлеге. Дания Нәгыймне, әгәр дә аны чынлап укып карап барыйлар икән, көн саен кирәләр, лайк куялар, шуй дип тамгалыйлар, уртаклашалар аның язмалары икән, актив була икән язмасы, аның 10-15% күрә дигән сүз бу язманы. Аны тасмада чыга, яңаклар тасмасында, ягъни 1000 кешенең 100 кеше күрде дигән сүз. Һәм 100 кешенең 10% укыды дигән сүз, бит. Димәк, якынча 1-2%. Димәк, 10 кеше укыды, карады. Димәк, әгәр дә 1000 кешенең шул 10-15 кешесе карап укып киткән икән, димәк, бу безнең потенциаль 10-15 кеше яңадан киләсе әдәби марафонда катнашырга теләге булу дигән сүз. Бу практик статистика буенча. Ягъни бу шулай тарала социаль челтәрләр буенча. Монда бик күп әйбер тора, никадәр әдәби марафончы үзе бирелеп укый һәм никадәр үзе кызыклы, файдалы үзекләрне куя. Әгәр дә гади генә үзек куя икән, әлбәттә ул аны кызыксындырмый. Монда һәрбер әдәби марафончы SMM технологияләргә өйрәнә. Ни рәвешле үзенең аккаунтын яхшырак, сыйфатлырак урнаштырып, безнең хәзер әдәби марафонда катнашкан 2 кеше инде профессиональ SMM белгеч булып эшли башлады. Шуңа күрә бу аларны аккаунтларын хәзер вакытта ул кирәк. Әгәр дә кемдер үзенең бизнесы, компаниясы бар икән, ул үзенең бизнесын дөньяга, халыкка ирештерергә дә өйрәнә. Менә бу SMM технологиялар кулланыла һәм шуның хисабына бу күтәреләдер. Моннан тыш рух бирелә, энергетика бирелә. Монсы аудиторияга тарала бит. менә бу рухны энергетиканы тапшыру мөнәсәбәтенә икенче монсы психология белән бәйле. Тирән нәрсә икән. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, әгәр дә сезнең тагын сорауларыгыз булмаса, без әлеге әдәби марафонның оештыручыларына Башка милләт кешеләре катнаша микән дип кызыксынган идегез. залда иде онсы. Башка милләт кешеләре катнаша, безнең бик актив Австралия, Төркия, Германия, Бельгия, татарлар, татарлар. Милләт менә. Миңа бер кеше язган. Руслар мәсәлән, башкалар удмуртлар. Улым 7 класста укый, татар телен укыталар. Ул катнашса буламы, без татарча белмибез үзебез дип. Интернет нидә инде. Шул теге хәзер әйтергә ярамаган челтәрдә. Ярый дидем мен. Ярый катнашыгыз. Ул ниндидер китаплар укып катнашты. Һәм грамота да алды ул. Илгесе бирдегез. Ягъни әлеге конкурс башка милләт вәкилләре өчен дә ачык, һәм анда катнашу мөмкинлеге бар. Татар телен мәктәптә алар өчен бик тә файдалы инде ул. Менә шулай рәвешле күп кенә рус балалары, рус мәктәпләрендә укучы татар балалары да хәтта алар катнашып, татар теленнән белемнәрен ныгыттылар. Бу алар өчен дә бик файдалы.
Рәхмәт, алайса без матбугат конференциясын тәмамлыйбыз. Оештыручыларга уңышлар һәм алга таба татар интеллигенциясе вәкилләре, язучылар да катнашсын дигән теләктә калабыз. Яңа очрашуларга кадәр хәерле көннәр. Микрофон. Bir çakırsanız şunda indi kütüğü bilen yazışlar gelir biz. Әйнде үзем белән миллион татарына алып килдем. Миңа сорау биргән. Әйнде минем менә сораулар биргән журналистларга миллион татар журналын бирәсе килә. Менә Болгар радиосы килеп барды инде. Менә сезгә журналлар. Нәрсә сезгә бирәм. Ой, рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәр вакытта да күчтәнешләр белән йөрисез. Рәхмәт, хәерле мин көннәр сау булыгыз.